Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсинал гатыба койбір темалар турында. 4 ел буе урамда сукбай булып йөргән сугыш ветераны гаделлек өчен көрәшә. Ул яшьтәгеләр игътибар үзәгендә шәһәрдәшләргә бакча уңышлары өләшәләр. Чаллыдан Голландияга шәһәр осталары үзенчәлекле кареталар ясый. Татарстанда коронавирустан тагын 2 үлем очрагы теркәлде. Берсе Чаллыда. 88 яшьлек шәһәрдәшебезне 2 яклы пневмония белән инфекцияләр хастаханәсенә озаталар. Йөрәк-тамыр системасы буенча хроник авырулары булу сәбәпле аның хәле начарлана. Шунда ул җан бирә. Икенче үлем очрагы Казанда теркәлде. Анда 59 яшьлек ир-атның гомере өзелде. Аның да ковид аркасында 2 яклы үпкә ялкынсынуы булуы ачыкланды. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 28 кеше COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 3 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 2 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7284 очрагы теркәлде. Аларның 6122-се терелгән, 9-ы узган тәүлектә. Чаллыда 58 йортка җылылык һаман җибәрелмәде. Әлеге мәгълүматны республиканың төзелеш министрлыгы җиткерде. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә җылыту сезоны 17 сентябрьгә ук планлашылды. Бүген батареялар барлык балалар бакчаларында, мәктәпләрдә һәм хастаханәләрдә җылы. Шәһәрдәшләр мөрәҗәгатеннән соң кайбер идарә итү компаниялары йортларга да җылылыкны иртәрәк җибәрде. Бүгенге көнгә 39 идарә итү компаниясының 30-ы йортларга җылылык җибәрүгә рөхсәт алган. Калган 9-ы чиратта тора. Чаллыда ясалган уникаль кареталар Голландияга юл тотачак. Нидерланд патшасының элеккеге кучеры үзенчәлекле кареталар белән мауга. Һәм Чаллы осталарының даими клиенты икән. Шәһәрдәшләр махсус аның өчен гадәти булмаган 4 карета ясаган, икесен тиздән Европага җибәргә планлаштыралар. Кол осталары эшен безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Кешене соңгы юлга зату экипажлары гадәттә кара төстә декорацияләрсез була. Әмма Европа кешесе киресенчә гадәти булмаган якты ясалма сораган. Вообще кузов должен был напоминать сам бабочку, так скажем. Другой конструкции должен быть. Но потом мы от него отошли, там кое-какие сложности возникли именно в самой конструкции. И поэтому мы вот сделали такие вот бабочки только по бокам. То есть бабочка символизирует, светлую душу, что-то такое, вот, так скажем, можно объяснить. Катафалкны 3-4 айга якын ясаганнар, гадәттә моңа вакыт азрак китә, әмма карет стандарт түгел. Мондай катафалкны мастерлар беренче тапкыр башкарган, бәясе дә 6000 евро. Моннан тыш Нидерландка Фаберже модели да юл тотачак. Вот этот экипажик, он уже для деток, то есть это уже на какие-то мероприятия, на дни рождения. Мондай экипажның бәясе материал һәм декорацияләренә карап 300 меңнән алып 500 меңгә кадәр тәшкил итә. Заказ өстендә эш тулысынча төгәлләнгән. Экипажларны ерак юлга озатырга әзерләнәләр. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, Европа заказчысы өчен барлык 4 каретаның да визит карточкасы булган таҗ тора. Бу монархиягә мәхәббәт һәм хөрмәт билгесе. Моннан тыш Чаллы осталары әле Казан музеена тачанкада ясарга җыена. Елена Кириллова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Онытылган һәм бер кемгә дә кирәкми. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә 87 яшьлек пенсионерның хатыны мөрәҗәгать итте. Аның әйтүенчә, тормыш иптәше сугыш ветераны. Шуңа да карамастан, берничә ел буе шәһәр урамнарында яшәргә мәҗбүр булган. Ни өчен проблемага ачыклыкны хәбәрчебез кертте. Тавыклар янәшәсендә йоклаган ризыгы да су белән ипи генә булган ди Гөлчәчәк Галимова. 4 ел буе Владимир Антипов урамда сукбай булып йөргән. Ярый бәхетенә Гөлчәчәк очраган. Алар быел җәй шәһәр базарында танышканнар. Владимир Антипов соңгы әйбере истәлеккә калган сәгатен сатып торган чагы булган. 11 тысяч получаю, может я у тебя немножко поживу. Но он один день ночевал и говорит, давай распишемся. Мечта интереса получился. Бабай говорит, у меня нервные, конечно, нервные, и слышать не могу. Некоторые раз что-то иду, меня, говорит, не выслушивает. Владимир Антипов сүзләренчә, ул бөек ватан сугышы ветераны 8 яшендә кулына корал тотып хәрби хәрәкәтләрдә катнашканында әле хәтерли. 1992 елда тиешле таныклык ала. Әмма ни кызганыч, саксызлык аркасында кирәкле документ чалбар белән бергә юыла. Хәзер язулары начар күренә, яңага да алыштыра алмый. Прихожу. А вот дедушка, знаешь, что говорит? Если кто подтвердит,
мы тебе напишем. А нет, тогда да, говорит, а нет, значит нет. А я разозлился матом на ее. Я, мол, вы ничего не знаете. Я, мол, действительно, я в боевых условиях находился на разведку, а не верит, смеются. Владимир Антиповның устрағы юқ пенсия 11 мың сумға толмай, әлгі ақша даруға да ошарға да жетмейді соғыш ветераны. Берілерге тиешлі фатир турында да ол уйларға да қорқан. Біздің телекомпания оша Владимир Антипов ғадилікке күрәші. Әлгі проблема шахар прокуратурасында қызықсыны уятты. Прокуратура Татарстана организовала проверку информации о нарушении прав пенсионера из набережных Челнов. Городскому прокурору поручено провести надзорные мероприятия и в случае выявления нарушений законодательства принять необходимые меры реагирования. Проблеманың шешілішін біз күзетіп барашақпыз. Лилия Гатина, Диана Малярова, Нарсултанов, Яңалықлар. Шоулы кибетлерінің бірсінде елған исерткіш ішімлік сатылып тұтылдылар. Законсыз сату фактын иғдисаты жинаятлерге қаршы күреш идарасы қызметкерлері ошықлады. Кибет құжалары тонылған орақы, виски, коньяк, бренд этикеткаларын елған исерткіш ішімлікке ебіштіріп сата тұрған бұлғандар. Полиция қызметкерлері шекілі алкоголь тортмалары солынған складқа да топ бұла. Барлығы 1000 литрға яқын исерткіш ішімлік конфискациялені. Қазіргі вақытта товар экспертизаға жіберілді. Оның нәтижесі бойынша жинайет іші қозғатуы турында қарар қабыл етілешек. Ezgilik жерде ятмай, ауыр халда қалған пенсионерларға бәрәңгі, кишір, қабақ, шүгіндір һәм башқа шондай бақша оңышлары үләшәләр. Әлігі шара бүтін дүния үлкенлер 10 күнлігі қысаларында уздырыла. Толырақ қалдағы сюжетта. Үлкен ештегі шәһәрдәшләргә яшелчә таратуны хәйрия фонды оештырды. Бир дә җирле иҗтимагый үзләре рәисләре. Алар аеруча авыр хәлдәге инвалид пенсионерларга ярдәм итәргә тырыша. Яшелчәләрне шәһәрдәшләрнең фатирларына ук китереп бирә. 6-нчы ел инде шушылай итеп яшелчәләрне урып җыйган вакытта бәрәңгеләр җыйып алгач, шушындый мероприятияны оештырабыз. Ялгыз яшәүчеләргә, инвалидларга, тағын үлкен кішілерге бүтінісіне де шушындай ярдәмне оештырабыз. Шундай хөрмәт күрсәтүләренә шәһәрдәшләребез сөенеп туя алмый. Аларның һәр кайсысы бәрәңге, кишер, кабак кебек яшелчәләр белән тәэмин ителде. Инде без бер атнашыбыз бу эшне инде инвалидларга 29-нчы комплекс Атаскы районының инвалидларына инде сукырлар җәмгыятенә, кемнәргә өйләренә тараттык. Әлеге яшелчәләрне фонд җитәкчесе көн сайын Тукай районы Таулар авылыннан алып килә. Ондагы авыл халкы йомшак күңелле ярдәмче икән. Мөмкинлекләре чикле кешеләргә ярдәм итү максатыннан уңышларның бер өлешен мәчеткә тапшыралар. Өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә, бакча уңышлары белән сыйланасы килгән пенсионерларны 29-10 адресы буенча көтеп калалар. Лилия Гатина, Русланбек Мухаметов, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Шолда кубиклар дөньясы конструкторларының интерактив күргәзмәсе ачылды. Бирдә кубиклардан уникаль скульптуралар һәм картиналар, мастер-класслар күреп була. Яшь кунаклар өчен монда кызыклы нәрсәләр күп. Кубиклар дөньясы күргәзмәсендә карарга гына түгел, үз фигураларын җыярга, квестлар үтәргә һәм интерактивларда катнашырга да мөмкин. Яңа күргәзмә барысында көн саен Омега сәүдә үзәгендә көтә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 780303. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru.